Без хәзер тенниска барабыз, апай белән. Карыйбыз, ничек теннис уйныйлар. Кыргыз көндез нинди мотор. Нинди. Һәм без бай Golden Hour. Менә бу Рамадан өчен йолдызлар һәм айлар. Yeah. Теннис әйбер. Аманда әйбер. Best Buy. На. Килеп җитек ахрысы. Бу апайның крашы. Шуны яшәк. Анча башын кабан әйләнә. Типтер булар бар җирдә. Менә бу ике кыз. Шуны яшәк. Анча башын кабан әйләнә. Типтер булар бар җирдә. Менә бу ике кыз. Бар җирдә дә аның бите. Шуны тәмле. Апайга ләкин инде. Мында орыды да спонсирует итә икән. Короче, сиңа да утырып тора, мен только барып киләм. Мин аны сатла. Берсен кешеләр белән. Мында орыды да спонсирует итә икән. Короче, сиңа да утырып тора, мен только барып киләм. Мин аны сатла. Берсен кешеләр белән. Карыйм әле роликска. Yani.
Бар жерде де кіші. Анда кайбірлеріне іштен береміз. Бишке биш. Менің апа бигрәк балет итәргә ярата. Соңгы уен. Соңгы. Шәптер җиңелмиләр әле. Кешеләрне. Андый акмашы. Секен ул. Biz BSB'ga barabыз. Достар, сіз білесізме, қайда 5 реалға шақ була? 5 реал. BSB. Biz хәзер барабыз BSB'га. Biz хәзер ашыйбыз. Һәм йоклыйбыз анда. План шундый, ашарга, йокларга һәм еларга, чөнки Рублев җиңә алмады. Бәлки кояш байгач кулма? Конечно. Кулма и мин беренче тапкыр BSB'да кеш белән вайб. Бездә вайб. Без вайбта. Без вайбовать итәбез кешеләр. Солнцезащитный. Ne bu İslam Banka yine. İslam Banka hiç bu? Ya yok mu? Ну шундый матур монда йөрисең. Çok güzel. Солнцезащитный. Ne bu İslam Banka yine. İslam Banka hiç bu? Ya yok mu? Ну шундый матур монда йөрисең. Çok güzel. Мен халым bu ятны күргәч Empire State Building турында уйлыйм. Ә сез нәрсә турында уйлыйсыз? Сез нәрсә турында уйлыйсыз? Кок. Рамадан мубарак булсын, дуслар. Лайклар куегыз һәм
җибәрегез дусларга. Һәм мин БСБ-дан күбрәк йөрим. Мин бу уятны күргәч Empire State Building турында уйлыйм. Ә сез нәрсә турында уйлыйсыз? Сез нәрсә турында уйлыйсыз? Кок. Рамадан мубарак булсын, дуслар. Лайклар куегыз һәм җибәрегез дусларга. Һәм мин БСБ-дан күбрәк йөрим. Юк, анда фильтр бар иде. Юк, анда фильтр бар иде. Монсын төшерим, җибәргән нуска. Менә бу прикольный мол име. Монда ТЦ, һәм монда мол. Менә монсы аста. Мол. Монсын төшерим, җибәргән нуска. Менә бу прикольный мол име. Монда ТЦ, һәм монда мол. Менә монсы аста. Мол.